Бөтен галәмнәрне, бөтен барлыкны, бөтен дөньяны юктан бар кылып, бер бөек максат белән безне дөньяга җибәрүче, үзенә гыйбадәт кылу өчен генә безне дөньяга яралтучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, ахыр заман пәйгамбәренә, Аллаһ Тәгаләнең, Раббыбыз Аллаһының иң сөекле пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торса иде. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Җиннәрне һәм кешеләрне үземә гыйбадәт кылыр өчен генә яралттым, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Без моны күп ишетәбез һәм тыңлыйбыз һәм беләбез. Ләкин җәмәгать бездә мәгълүмат бар. Мәгълүмат, гыйлем юк. Ике әйбер Тамырлары бер. Мәгълүмат алу бар, информация. Мәгълүмат алу бар, бар гыйлем алу. Менә без моны бу аятны беләбез, бу Коръән аяты кешеләрне, җеннәрне һәм кешеләрне үземә гыйбадәт кылыр өчен генә яраттым ди. Шуның өчен генә. Һәм шушы аятны ишеткән кеше җәмәгать Ул үзенең файдасы өчен, кеше файдасы өчен түгел, үзенә файда итәр өчен бөтен Аллаһ Тәгалә күрсәткән изге гамәлне эшләргә тиеш. Тырышырга тиеш. Ничек иттереп адәм баласы берсендә бер матур әйберне күреп, яхшы әйберне күреп, кызыгып, миндә дә андый әйбер булырга тиеш. Мин дә аның кебек эшлим әле, мин дә аның кебек булдырыйм әле дип әйтеп, көнләшеп миндән дә кызыгыпмы, аның артыннан куырга тырышкан шикелле, Аллаһ Тәгалә мөселманнарга куышырга куша изге гамәлләрне эшләүдә. Куышырга, узышырга. Менә җәмәгать бу ике пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән ике әйбердә ди. Көнчелек юк ди, ике ике әйбердә ди. Берсендә ди көнләшергә ярый, ул ак көнләшү дип атала инде ул, кара көнләшү түгел. Көнләшергә ярый шул кешегә, Аллаһ Тәгалә анарга гыйлем биргән һәм ул аның шикелле гыйлемле булырга тырыша. Көнләшеп. Бу мактаулы. Икенче ди, бай кешене күрә. Ләкин бай гына түгел, юмарт, гел садака бирә Аллаһ юлында. Һәм әйтә, эх, мин аның шикелле бай булып, Аның шикелле садака биреп яши торган булсам иде дип көнләшә ди. Аның шикелле бай булсам иде дип кенә түгел, аның шикелле бай булып, аннарысын Раббым синең юлыңа аның шикелле садака бирүчеләрдән булсам иде дип әйтеп көнләшүче ди. Шушы ике көнләшүчене Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм менә без җәмәгать беләбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ничек иттереп Коръән иңгәнен, тау куышында, Хира дигән мәгарәдә тау куышында ул уйланып ята Аллаһ Тәгалә турында. Бу вакытта 40 яшь. Шул вакытта бер кеше килеп кереп, бер нәрсә әйтмичә, бер сүз әйтә анарга җәмәгать. Әйе, икра. Икра ди. Укы ди. Җәмәгать нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ Тәгалә гыйлем алырга куша. Пәйгамбәребез бит инде саллаллаһу алейхи ва сәлләм укый да, яза да белми торган кеше, аның җавабы билгеле, ул әйтә, ләсту бикари ди. Мин укучы түгел ди. Шуннан соң җәмәгать нәрсә эшли Җәбраил алейһиссәлам? Ул аны шуның хәтле каты кыса шушы сүз өчен. Шушы сүзне ишеткәч. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мин ди соңгы чиккә җиттем ди, тыным бетте бөтенләй ди. Соңгы чиккә җиткәнчегә хәтле кысты мине ди. Һәм мине җибәрде дә ди, тагы бер кат әйтте ди. Икра дип әйтте. Җавап тагын шул, мин бит укый белмим. Тагын кысты ди. Кочагына алып, кат иттереп кыса. Бу бит әле җәмәгать әйтмәде, мин Җәбраил фәрештә, мин шуннан килдем дип. Укы дия дә, җибәрә дә, укы дип әйтә дә, укый белмим дип әйткәч, кыса да тагын җибәрә. Өч тапкыр җәмәгать кабатлый. Өченче тапкыр каты иттереп кысып, аннары соң җибәргәннән соң Җәбраил алейхиссәлам әйтә: "Икра бисми раббикәлләзи халак." Укы, юктан бар кылган Аллаһ Раббың Аллаһ исеме белән. Юктан бар кылган Раббың Аллаһ исеме белән укы ди. Һәм дәвам итә Галак сүрәсенең 5 аятен укый һәм аны җәмәгать яттан өйрәнә. Чөнки Аллаһ Тәгалә аның күңеленә сала. Нәрсә бу җәмәгать? Укытучы һәм укучы. Җәбраил алейхиссәлам укытучы, ә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм шәкерт. Укытучы ничек таләп итә һәм укучы анарга җавап биргәч ничек иттереп җавап бирә һәм әмер итә җәмәгать. Нәрсә бу? Гыйлем. Өч тапкыр әйтә. Шуннан соң җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм куркуыннан, тау куышыннан йөгереп, өенә кайткан вакытта тавыш ишетә, "Я Мухаммад" дигән. Уңга карый беркем юк, сул якта беркем юк, алда, артта беркем юк. Күккә карадым ди. Шул вакытта Җәбраил фәрештәне күрдем ди. Бусы инде үз сурәтендә, тау куышында кеше сурәтендә иде. Ул инде үз сурәтендә күрә. Җир белән күк арасында ди. Гарештә ди утырып тора ди. Гарештә, үзенең гарешендә, үзенең трон тәхетендә утырып тора Җәбраил алейхиссалам. 600 канатлы ди. Ягъни нинди зур әһәмиятле эш икәнлеген анарга әйтә җәмәгать шушы вакытта Җәбраил алейхиссалам, син Аллаһының илчесе ди. Өстенә йөкләде. Җәмәгать без аны хәзер йөкләде дигәнне ишетәбез дә, ул бит хәзер безнең өстебездә җәмәгать ул йөк. Әнә безнең Тәрәз төпләрендә тора мәчетләр, мәчетебезнең мусхафлар, Коръән китаплары. Менә ул аманәт безнең өстебездә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә шушы аманәт хакында бөтен кешедән дә сораячак хәзер. Без аннан күпме укыдык? Күпмесен өйрәндек? Күпмесен ятладык? Нинди хөкемнәрне өйрәндек, җәмәгать? Кайсы аятлар белән ничек гамәл кылабыз? Менә бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең өстенә йөкләнгән аманәт. Бу гыйбадәт, җәмәгать, гыйбадәт. Кешенең бөтен тормышы гыйбадәт. Без җәмәгать менә булганның да кадерен белмибез. Менә без тарихтан беләбез, әле кайчан гына ул мәчет манараларын кискән вакытлар. Кешеләрнең укырга Коръән китабы таба алмый торган вакытлар. Кем дә булса аны фотога төшереп, проявить итеп, кәгазьләргә бастырып, аны яшерен генә иттереп таратып, кечкенә генә Ясинме ул, кыска сүрәләрме? Менә шушындый вакытлар бар иде. Әле бу җәмәгать әзрәк вакытлар, вазгыять җиңеләйгән вакытларда. Мин әйтмим, бисмиллаһ әйткән өчен, азан әйткән өчен алып китеп юк иткән вакытларны. Аллаһ Тәгалә болар турында сораячак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Әбу Һурайрадан килгән хадис бар. Әд-дунья мәлгуна ди, дип пәйгамбәребез әйтә. Саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Хадис хәсән. Яхшы хадис. Ягъни моның дәрәҗәсе хәсән, яхшы хадис. Дөнья мәлгун ди, мәлгун. Мәлгунның беләбез нәрсә икәнлеген, җәмәгать. Мәлгуна ул Аллаһның рәхмәтеннән ерак. Аллаһ Тәгалә аны яратмый торган урын. Вә мәлгунун ма фи һази. Һәм шушы дөньядагы булган бөтен әйбер мәлгун. Ләкин бу хадисның ахыры бар, җәмәгать. Коръәндә бит Аллаһ Тәгалә дөньяда нинди генә нигъмәтләр икәнлеген безгә ачыктан-ачык сөйли. Ләкин бу хадисның ахыры бар. Илля зикруллаһ. Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән кала ди. Яки Аллаһ Тәгаләне искә алу белән бәйле булган әйберләрдән кала. Намаз, ураза, Коръән уку, зикр, тәсбих әйтү, дәресләргә йөрү, хөкемнәрне өйрәнү, менә зикр. Шушы ике әйбердән кала һәм тагын әйтә. Һәм өченче һәм дүртенчесен әйтә. Әу алимен яки ди гыйлемле кешедән кала, яки шушы гыйлемне өйрәнүче кешедән кала ди. Бөтенесе мәлгун. Димәк, әгәр син дөньяда Аллаһны зикр итсәң, Аллаһны зикр итә торган гыйбадәтләр белән мәшгуль булсаң, яки гыйлем өйрәнсәң һәм шушы гыйлемне алырга тырышучы булсаң, Бу кеше җәмәгать мәлгун булмый, бу дөнья, бу кешенең дөньясы мөбарәк була, бәрәкәтле була җәмәгать. Ни өчен дөнья бетә? Менә ахыр заман алды пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ахыр заман алдыннан ди, Менә хаҗга баручы байтак кына кеше бит инде авылыбыздан. Хаҗга бардылар, Кагъбәтулланы күрделәр. Кагъбәтулла. Җиде тапкыр тәваф кылдык шушыны. Иң изге урын инде ул. Шушы изге урынны җәмәгать Эфиопиядән бер кара тәнле кәкре аяклы бер кеше җимерәчәк. Үзенең кувалдасы белән, үзенең киркасы белән. Мин ди күрәм ди ул кешене ди, хәтта ди күргән кебек ди. Ул ди ташын ташка аерып ди, җимереп бетерә ди. Хәтта ди аның астына кереп, аның астындагы хәзинәләрне ал, алгынчыга хәтле ди. Ягъни сокровище бар аның астында. Галимнәр әйтәләр, яки ул барлыкка китерелгән хәзинә, яки анда җыелып барган хәзинәләр дип. Ягъни факт, ләкин хакыйкать нәрсәдә? Аны изге урынны, җәмәгать, изге урынны җимерттерә Аллаһ Тәгалә. Ул бит Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Менә бу дөнья бетәр алдыннан, чөнки анда җәмәгать Хаҗ кылучы, гыйбадәт кылучы, зикер, тәсбих әйтүче кеше калмый. Кагъбәтулла җимерелә. Ә аңа хәтле нәрсә? Габдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә, радияллаһу анһу, Икраул Куръәнә ди. Коръән укыгыз ди. Кабла ан юрфа күтәрелгенчегә хәтле ди. Бер вакытны ди, бер йөрүче ди, бер йөрүче. Төнлә йөреп чыгар ди бөтен дөньяны. Бер йөрүче ачыктан ачык кем икәнлеге фәрештә әйтелми кем икәнлеге. Ла юсраянна бөтен дөньяда кич төнлә йөреп чыгар ди бер йөрүче ди һәм ди күңелдәге йөрәкләрдә һәм китаплардагы Коръән аятләре юкка чыгар ди. Тора кеше, кешенең өендә Коръәне бар, ачып карый, аппак бит. Сорыйлар хәтта сәхабәләр, ә ничек соң күңелдә ятлаганнар, ятлаганнар. Ятлаганнар да бетәр ди җәмәгать. Ни сәбәп? Коръәнгә игътибар булмаганга күрә җәмәгать. Менә без хәзер әйтеп, дөнья, дөнья, тегесе, бусы җәмәгать. Менә бүгенге үлемне без барыбыз да беләбез. Ишетмәгән кеше юк, җәмәгать. Бу үлемне бөтенебез беләбез. Һәм без уйлыйбыз, безгә килми диеп. Әле юк, әле безгә килсә дә, әле хәзер түгел дип уйлыйбыз без. Без шуның белән алданабыз, җәмәгать. Без шуның хәтле гафил, битараф. Без дөньяны яратучылардан, ахирәтне түгел. Әгәр дә без атнага бер тапкыр җомгага килү аркасында үзебезне тәкъвалардан саныйбыз икән, җәмәгать, һәм без инде котылдык дип уйлыйбыз икән, без тирән ялгышучылардан. Тирән ялгышучылардан. Менә пәйгамбәребез заманындагы кешеләр, сәхабәләр, аның иң хәерле кешеләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мәчеттә утыра, дәрес бирә җәмәгать. Дәрес. Игътибарга алыйк җәмәгать, бу сахих Бухарида килә. Теге сөйләгән хадис хәсән иде, бусы сахих булган хадис. Дәрес бирә җәмәгать. Шәригать хөкемнәре, Коръән хөкемнәре, дин. Утыралар сахабәләр. Дәрес алалар, гыйлем алалар. Шул вакытта өч кеше килеп керә. Шушыларның берсе җәмәгать шушы урынга килеп, бер урынны карый да, бер буш урын бар. Менә шунда буш урын бар. Килеп, буш урынга утырган. Икенчесе карый, урын юк. Буш урын юк утырырга, кешеләр арасына. Кешеләрнең артына утыра, берсенең артына елышып утыра. Өченчесе борылып чыгып киткән. Дәрес беткәч, шушы зикр, шушы кружок, шушы дәрес беткәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, сезгә ди, өч кеше турында хәбәр биримме ди? Әлбәттә диләр инде. Менә ди шушы беренче кеше ди, килеп ди кешеләр арасында буш урынга килеп утырды ди. Әвә, фәәвәһуллаһ. Ул килеп сыенды ди, сыенды. Бер кешеләр арасына. Аны Аллаһ Тәгалә үзенә сыендырды ди. Күрәсез, җәмәгать, дәресләрнең нинди зур урын алып торганын күрсәтә. Аллаһ Тәгалә аны сыендырды ди. Икенчесе ди, урын таба алмады бит инде. Төрткәләргә ярамый, бар тегендәрәк күч әле, миңа да урын бир әле, алгарак бар әле, әйдә чиген әле димәгән җәмәгать. Артка утырган. Ышыкланып кына шунда артка утыра. Ул оялды ди. Нәрсәдән оялды? Кешегә тыгызлаудан артка гына утырды ди. Аллаһ Тәгалә анардан оялды ди. Ничек ояла? Аллаһ Тәгалә безнең шикелле оялмый. Аны гафу итмәүдән оялды ди. Аллаһ Тәгалә аны яратты ул кешене. Өченчесе чыгып китте ди дәрестән. Әграда арты белән борылып чыгып китте ди. Йөз чиерде ди. Аллаһ Тәгалә дә анардан йөз чиерде ди. Нәрсә бу җәмәгать? Бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисе үзенең өммәтенә дәрес бирә. Ул дәшмичә дә калыр иде шушы өч кеше хакында. Ул әйтте, сезгә хәбәр биримме өч кеше турында диде. Җәмәгать, менә бу хадис безгә өйрәтә дөньяның чүп икәнлеген һәм гыйлемнән башка, зикердән башка, гыйбадәттән башка, менә шушындый мәҗлесләрдән башка безнең тормышыбызның мәгънәсе юк икәнлеген күрсәтә. Мәгънә юк, җәмәгать. Һәм менә шушы аятләрдән соң, шушы хәдисләрдән соң, әгәр дә инде гыйбрәт алса кеше, ул бәхетле кеше. Вәлләзина иза зуккиру би аяти раббихим лам яхирру алейха сумма ва умяна. Алар ди шушындый мөселманнар, Аллаһ Тәгалә мактый. Менә җәмәгать, әгәр мактау астына эләгәсебез килсә, нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Әгәр аларга сөйләнде икән ди Аллаһның аятләре ди. Вәгазьләр сөйләнде икән, ләм яхирру алейха сумма ва умяна. Алар ди ишетмәгәнгә һәм күрмәгәнгә салышып ди, гафиллек белән, битарафлык белән, беспечный дигән сүз, битарафлык белән ди, китеп бармаслар ди алар ди. Менә алар ди мөселманнар ниндиләр ди җәмәгать. Менә бу бөтенебез өчен дә җәмәгать вагаз йөрәкләргә үтә торган вагаз булса иде һәр барчаларыбыз өчен дә. Иманнарыбызны куәтләсә иде җәмәгать. Шушы үләксә кебек дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дөньяны. Үләксә артыннан чаба торган булмасак иде җәмәгать. Дөнья өчен түгел, ахирәтебез өчен күбрәк тырышсак иде. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә дөньяда да сезгә ди, ахирәтне беренче урынга куйсагыз ди, дөньягызның бәрәкәтен арттырып ди, сез, сезнең ди каршыгызга дөнья ди, киләчәк ди, җимереп киләчәк ди сезгә ди дөнья ди. Дөньяның малы, бәрәкәте җимереп киләчәк ди. Ләкин без җәмәгать эшләребез ник таркау, ник бәрәкәт юк. Шуның өчен генә дөньяны беренче урынга куйганга күрә җәмәгать. Табыйк зикерне беренче урынга куерга. Тәсбихны, Коръән укуны, дәресләргә йөрүне, шушы мөмкинчелектән файдалануны һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә безнең эшләребезне җыйнак кылыр иншаллаһ. Безне фәкыйрьләрдән кылмас. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, бәрәкәтле гомерләр бирсә иде. Җаннарыбызга тынычлык, малларыбызга бәрәкәт, гаиләләребезгә татулык, балаларыбызга, балаларыбызның балаларына, зурриятебезгә бәхет, тәүфик, һидаят биреп, үлгәннәребезнең, бездән дога өмет итүчеләрнең рухларын шат кылып, хата гөнаһларын гафу кылса иде. والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.